Шәһәр һәм район балалары Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышын белүдә көч сынаштылар. Шушы көннәрдә Түбән Каманың Үзәк мәчетендә безнең сөекле пәйгамбәребез исемле бәйге узды. Интеллектуаль бәйгедә катнашырга 100-гә якын бала килә. Араларында Түбән Кама гына түгел, Кама аланы һәм районыбыз авылларында яшәүчеләр дә бар. Бу көнне без Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сирасын, аның ничек яшәгәнен, кайда булганнарын һәм нинди авырлыклар күргәннәрен без бүген иншаллах сөйләячәкбез. Һәм бөтен кешегә дә беренче урын алырга телим. Тырыштым әзерләнергә, укыдым китаплар. Викторинада 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге кызлар һәм малайлар катнаша. Аларга Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышына бәйле сорауларга җавап бирергә туры килә. Пәйгамбәребезнең бу дөньяга тууы ул зур вакыйга булды. Ул бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак Аллаһ Тәгалә аны Рабигул Әүвәл аенда шушы җиргә тудырды. Аны балаларыбыз белергә тиеш, аның сыйфатларын, аның тормышын, аның вакытында нинди хәлләр булды, нинди вакыйгалар булды, әти-әниләре кем булды. Катнашучыларны яшьләренә карап 3 төркемдә бәялиләр. Әйтергә кирәк, викторинага әзерлек йөзеннән шәһәребез һәм районыбызның кайбер мәчетләрендә махсус дәресләр оештырылган була. Җиңүчеләргә Татарстан Республикасының Диния нәзарәте һәм Түбән Каманың Җәмигъ мәчете ярдәмендә алынган бүләкләр тапшырыла.